күрсәтербез. Хәзер инде менә үзебезнең менә горурлыгыбыз, Чатыртауыбыз. Менә Башкириядә Куштау, бездә Чатыртау. Менә без инде аның белән һәрвакыт горурланабыз. Ул инде Татарстаныбызның иң бийек ноктасы. Менә күреп торасыз, 334,5 метр диңгез өстендә урнашкан. Шундый бик матур җир. Монда җылы да, рәхәт тә, җиле дә, кояшы да. Менә үзебезнең самолетыбыз да узып китте, очып китте. Параплан белән очалар монда, безнең шундый клубыбыз бар. Балалар белән шөгыльләнәләр. Шулай ел сайын менә без Чатыртау җыеннары үткәрәбез. Бу инде төрки халыкларының олы зур фестивале. Меңләгән кеше җыела монда, йөзләгән коллектив килә, төрле регионнардан киләләр. Оренбург, Башкортстан, Татарстан, үзебезнең шушы төрле районнарыбыздан, Төркиядән дә килеп катнаштылар. Шулай ук Белоруссия татарлары да килде, Кырым татарлары да, Казакстандан да бик күп кунакларыбыз шунда катнашты. Президентыбыз да килде, Фарид Хайруллович та булды. Узган елны бүтән ветераннарны җыеп без күрсәттек. Шулай матур итеп зур бәйрәмнәр үткәрәбез. Быел инде менә 10нчы мәртәбә җыелдык. Үткәрәбез. Ул инде онлайн режимда, хәзер без инде онлайн режимда үткәрәләр. Без инде үткәрергә уйлаган идек та, аннары инде менә туктап калдык. Барыбер сезгә менә аның башын менә шушы ничек без ачып җибәрәбез. Ничек менә бу тарихын аның барысын да сезгә күрсәттеләр безнең егетләребез, кызларыбыз. Аларга менә бик зур рәхмәт. Аларга бик зур рәхмәт. Менә бу Чатыртау җыенын инде ачык дип белдерәм. Ул инде онлайн режимда бара. Менә быел 200дән артык коллектив катнаша. Алар инде үзләрендә төшереп безгә җибәрәләр. Без инде аны сезгә күрсәтәбез. Бүген бишен генә күрсәтәбез. Анда инде шулай җыелышып матур бәйрәмнәр үткәрәбез. Без инде үзебезнең телебезне, үзебезнең гореф-гадәтләребезне онытырга тиеш түгел, сакларга тиеш, яшь буынга аны өйрәтергә тиеш. Ул инде безнең бурычыбыз. Менә Минтимер Шәрипович Шәймиев, Рустам Нургалиевич Минниханов, аның турында инде менә без Елабугада да сөйләштек укытучыларыбыз белән. Татар телебезне, туган телебезне, динебезне онытырга тиеш түгел. Балаларыбызны дөрес иттереп тәрбияләргә, укытырга, балалар бакчасында, мәктәпләрдә татарча сөйләшергә, чараларны татарча күбрәк үткәрергә һәм дус тату булып яшәргә кирәк. Без инде Бүтән дөнья татар конгрессының Ак калфак хатын-кызлар оешмасы җитәкчесе Кадрия Рәис кызы Идрисовага бирелә. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле җәмәгать, хөрмәтле азнакайлылар, килгән барлык кунаклар. Менә бүген шундый бәйрәм генә дип әйтүдә дөрес түгел, тарихи бәйрәм. Менә без үзебезнең беренче тукталышыбызда күрдек. Аның тарихына басым ясап китап чыгардылар. Мин ул вакытта ук ак иткән идем. Кара нинди зур мәхәббәт, зур бәяләп бетермәслек эш эшләнгән дип. Менә бүген икенче тапкыр тагын гаҗәпкә калдым. Хәтта берәү белән дә сөйләшкән. 70 биткән авылдан күпме сыкрану, ахзар, нигезен сагыну, туган җиренә ятып бер карау, анда кайтып килү теләге уяны. Кая кайтырга тиеш? Бик зур рәхмәт, Кадрия Рәисем, шундый җылы, матур, дөрес, изге сүзләрегез өчен бик зур рәхмәт. Сез инде һәрвакыт безнең белән бүтән чараларда катнашасыз. Чатыртау җыенында да бик күп тапкыр булдыгыз. Сабан туйларыбызда да, Сабан туе авыллары белән бергәләп үткәрдек бит, районнары белән 2 ел элек. Менә шулай матур итеп яшибез, Аллага шөкер. Сезгә менә бик зур рәхмәт, һәрвакыт шулай матур итеп җылы сүзләрегез өчен рәхмәт сезгә. Үзегез дә исән сау булыгыз. Бик зур рәхмәт. Сез якташыбыз Россия һәм Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Әсхәр Шакировка бирелә. Рәхим итегез. Газиз милләттәшләрем, кадерле якташларым, хөрмәтле кунаклар, зырлар дип. Моның өчен ниндидер бер көч, рухи көч кирәк. Бер көннең дә бер кашанда менә була җыеласы килми. Бөтен кеше курка, бөтен кеше үзен саклый. Әйне җитәкчеләр бигрәк тә куркалар һәм саклыйлар үзләрен. Шуңа күрә минем күңелемдә шундый тойгы кала.
Әлбәттә мин туган җирем белән, туган ягым белән шиксез горурланам. Татарның иң начар хис тудыра торган бер әйбере бар. Ул да булса, үзендә ичке горурлык юк. Үз милләтенең бийеклеген аңламаган халык. Бу халыкның киләчәге әгәр дә үзенең бийеклеген аңламаса, горурлыгы булмаса, мин бу халыкның киләчәген күрмим. Чөнки ансыз милләт бер кашан да үсмәячәк. Бүгенге бәйрәмдә шуны әйтәсем килә. Аллага шөкер. Худай Тәгаләгә мең рәхмәт. Матур көн бирде. Матур көнне, матур сүзләрне әйтеп тамамлыйсым килә. Һәр вакыт шулай үзегезнең милләтегез белән горурланыгыз. Сездән башка алар сезне башка милләтләр күтәрмәячәкләр. Сез бары тик үзегезгә ышансагыз гына үзегезнең кем икәнегезне исбат итәчәксез. Бүгенге кичәдә катнашкан бөтен кешеләргә бик зур рәхмәт. Инде сезгә, кадерле дусларым минем, шушындый көнне, шул хәтле матур итеп чыгыш ясавыгыз өчен чиксез рәхмәтлемен. Исән сау яшәгез. Шулай матур бергә эшләгез. Халыкның күңеленә татарның бар икәнен сеңдерегез. Бик зур рәхмәт. Слово предоставляется Бурханову Альберту Ахмеджановичу, заслуженному деятелю науки Республики Татарстан, профессору, начальнику комитета по работе с краеведами исполкома ВКТ. Hürmetli konaklar, hürmetli aznakaylılar, yetekçiler, Marsizu Faraç Garabi. Birinciden bizning bugün Aznakayda bik zor bayram, festival, ikinciden zor konferensiya ham boshqa choralar. Biz bugün Tatarstandagina tugul, bütün Tatar dünyasının bugün tübekçilerinin, galimlerinin baş kalasına aylanıp barabız bugün. Çünkü ul mine ık boyudup biz ık bunda. Aznakay rayonu bik matur tabiati, ık boyu, Çatırtau. Mında burungu tarih. Hali köp narsalar öğrenip bitirmegen. Biz hani basqıçkına birinci adımlarını işledik. Şuna aytasim kela. Marsizu Faraç Hamanın komandasına bik zor rahmet. Bu rayonda aytkanda mında işçen xalq, bir yoqdan jirdashiylar, osh o'stirelar, ikkinchi yoqdan neftyaniklar, ham boshqa производстволар. Mında xalq bik tirish. Mında kultura da bik matur. Har vaqt mana mında ularning odel kulturasi ko'pmi choralar o'tganini sonida yetmay, sanabda bitib bo'lmay. Ishlarini ishlar. Chotirtavdan degina men birinchi biyilgina 5 topqir minib tushdim bu tavga. Birinchi topqir 2009-yilda bunda bo'lgan edim. Mında Nikita Sergeyevich Khrushchev ostara o'tgan, minmagan, ulda bo'lgan, ul Qorabashda bo'lgan endi. 2 tav bor bizning. Bo'lgan yo'q. Ayo, munda bor o'rin, men bildim munda. Shundan so'ng aytib ketara kerak. Mana bu tavning ismi da matur, Chotirtav, Qrimda Chotirdaq bor. Munda bit bizning tatar xalqi mana Kunchiqish Tatariston ham Kunbotish Boshqirdistonda bizning особый komponent tatar millatining bir xalq ul. Mında Qozon tatarlarda kirgan, mında No'g'ay tatarlarda kirgan, lekin No'g'ay urdasining. Mında Sibir tatarlarda kirgan. Biz qaysi vaqtda boshqa bilan so'g'ishib olamiz. Bu bizniki, bu bizniki. Biz bir tarixga so'g'ishamiz, bularga tirishamiz. Mında Sibir tatarlarida qoni bor, mında No'g'ay tatarlarida. U 9 yil endi bu regionda ishlaydi. Komandasida bek yoshliklarni podabral, turli kishilar birlashtirib moddalarni yig'ib endi Marsiz Valch menga bir vaqt aytdi. Qozonda dushmanlarim bo'lsa ketib tutashtirib yuboramiz. Chinakam shu ul o'zida kishiga yaqin foyda bo'lsa-da pretenziyalarni tinglayman. Mana butun yerga borganda beranda, u butun komandasi bilan uramda yurib chiqar, stadion ochamiz, uramda endi teshiklar bor, endi chuqurlar bor. Qaratib ishlaymiz, mana ishlaymiz. Ish bora. Yengil tugalarga, oqsha topara kerak ko'p narsaga. Hozir mana bunisi bu rayonda men hali biz Respublika Tataristonda motor materiallar chiqarib bo'lardan ko'rasiz. Bu rayonda mana bizning jurnalni qarasiz, kitoblarda beriladi sizga. Marsizu Faraç mana ot bo'yi degan bizning bir yangi traditsiya boshlab yubordik. Biz ani birinchi topqir To'manakda, shuning uchun Marsizu Faraç bilan suhbatlashib, mana birga bundan komandasi bilan bu konferensiyani 2 etapga bo'lib yubordik. Bu To'manakda da bo'lacak endi ertaga. Qarag'iz, birinchi Saban to'yanda bo'ldi, ikkinchi Oznaqayda bo'ldi, uchinchisi bo'ldi Oqtanishda. Bu yil 4-chi bo'lmadi endi. Shuning uchun biz ani faktiski vazmistili uruslar aytgancha.
Bu konferensiya 5-chi konferensiya Ак bo'yining tarixina bag'ishlangan. Birinchisi o'tdi Oznaqayda 14-yil, ikkinchisi 17-yil Oznaqayda, 18-chi yo'qqa chiqqan avullarga bag'ishlab Oznaqayda, 4-chisi Oqtanishda, 5-chisi bunda. Mana ikkigina motor kitob chiqardik. Mana bu konferensiyalarni o'tkazganda butun rayonlar olganda 2 rayon endi. Birsi 4 konferensiyani o'tkazganda biz 11 kitap çıkardık. Marsiz Zufarçı'nın tamamen komandası yerden mi? Akçası ko'p bo'lmasa da kitaplarını çıkarıp yengil tugul. Yerden birdiler mümkünçülük bulganda. Mana Marsiz Zufarç bu kitapni men simvolikka sizning qo'lingizga qatib turam. Hali tiginde de berimiz deb bilamiz. Prezidiumda ham konferensiya vaqtida mana har vaqt chotirtonni qo'yasi kelar tishligini. Mana bunda Ursayevning ortida ko'rasiz. Basma bu simvolikni boshqasi bilan Tatarstan, qachonda Tatarstan jirali ikki yog'ida da. Lekin bu simbol. Men uni har vaqt keltirishga tirisham. Raskopka vaqtida 14-yilda tushirilgan fotografiyam. Marsiz ikkinchisi men bizning baxtli kunlar bo'ldi. Birinchidan men programmani обычно 4-5 kun ishlay turgan edim. 2 soatda program ishlab bitirdik. Siz qarasiz. Program bek ishtalikli bo'ldi anda. Birinchidan bütün объявлениялар kimler fayda bo'lar, ne deseksa, kimde tushib qolgandir, g'afur etingiz. Shundan so'ng aytira kerak. Prezident kirdik arxeologiya haykallari. Bizning Marsiz Zufarchning qisqacha dokladi. Prezident vыступayotgan gazetda 26 iyulda materialini qo'ydik. Shundan so'ng Cheripanov jibergan buyuk Vatan so'g'ishida Oznaqaylar qolganida frontda kishilarning ismlari ham boshqa materiallar qararsiz. Mana ikkinchi kitob былтыр biz Oznaqaylardan da bo'ldi. Marsilovni bugun ko'rmayman. Biz Tomskda o'tkazgan zo'r etib butun dunyo tatar kongressi bilan birga Omskiy hukumati bilan bek motor etib o'tkazdik tubakchilarning forumi. Marsiz Zufarch mana kitobim sizning bek motor bo'ldi, mana sizning konferensiyaga kelib chiqdi. Har vaqt ikki kitob chiqarib turamiz. Bunisi bir, so'nggisi birinchi so'z aytamda doktorga tirisham. Chunki bunda bu izgi yerda kimgina bo'lmagan bunda, chinakta. Men aytdim sizga, Qrim tatar bilan bunda Venera xonim Yakupova turadi. U Qrim tatarlari bo'yicha kitob yozgan kishi. Mana Kazanskiy ведомостьning целый brigadasi kelib tushdi bugun bunda. Bulay qiziqsinib. Birinchi topqir. Bunday mana bizning bit chora bek motor turib kelibdi. Birinchidan festival ochamiz. Bek motor festivalini butun qozoqlarda, turkmanlarda, o'zbeklarda qatnashadi. Ikkinchidan zo'r konferensiya 5-topqir. Üçüncüden bugün Azgar abinin inisiyatifinin hem administrasyonun yardımında yo'qqa chiqqan avlar problemasini alar birinchi Oznaqay ko'tardi. Anda Sabantayda o'tkazdi. Men Azgar abinin hem Najib opaning anda bo'lgan bizning anda spektaklni qaradi 40-50 minutlik bek motor bo'ldi Marsiz Zufarch. Shundan so'ng bizning endi bunda dokladlarda bo'lar, сөйләшүләрдә bo'lar, kitoblarda olib ketarsiz. Mana men avtobuslarda tarata boshladim adresni. Kimlar avtor, kimler delegatsiyalar alga butunlay yetecek. Bütün kişiye mümkün yetmez kitap. No bunda rayonda da birinchi kitap qo'ldirib kerak. Shundan so'ng bunda qizlarga aytasim kelar, bek zo'r rahmat sizga da. Bek motoriti mana Chotirtovni boshlab jibardingiz festivali. Biz былтыр rayonda bir konferensiya o'tkazgan. Chotirtovning yili bo'ldi rayonda. Bu yil shunga da bugun natija ishlaymiz. Bek zo'r rahmat Marsiz Zufarch. Bütün ishingizga biz birinchidan Tatarstonning 100 yilligini buni bag'ishlaymiz. Ikkinchidan 75 yillik bek Vatan so'ng festivaliga Chotirtov yilini. Bunda rayonda bek motor gazet chiqib boradi. Mayak gazetasiga 90 yil bu yil. Anasında iskolar. Aytib ketasan birgina mana biz hozir olda saylovlarda bo'lacak bizning. Birinchi konferensiyani men Tatarstonga qo'ygan 94-yilda Bektauda Minnixanov Rustam Nurgaliyev bilan birga o'tkazdik. Bu traditsiyani boshlab jibardi bizning prezident. Marsiz Zufarch har vaqt bizni hurmat etadi. Prezidentni bizda hurmat etadi. Shuning uchun bizning yetakchilarga Marsiz Zufarch sizga bek motorgina ishlagingiz rayonda da, respublikada biz shod bo'lamiz. Har vaqt siz bilan ko'rishib, mana shulay qo'l berib turibmiz. Rahmat sizga. Bunday yetakchilar Tatarstonda bek ko'p tugul. Lekin ular bor. Tatar dunyosida, Tatarstonda. Marsiz Zufarch, eson sog' bo'lasiz, g'aylagizga, o'zingizga. Nima motor sabon turib kelasiz. Xalqqa da bek zo'r rahmat kelganingiz. Siz kelmasangiz, Marsiz Zufarchning komandasi bo'lmasa, bu konferensiyada, festivalda bo'lmasa. Rahmat. Bek zo'r rahmat. Albert abay, mana 10 yil birga sizning bilan сөйләшкән егенде башла көз көне үткәребез дип, аннары җәй көне дип сөйләштек. Шулай бит, менә бер атнада матур итеп әзерләндек. Күпме кунак килгән. Рәхмәт Татар конгрессына, Васил Шахразиевка, Закиров, Ринат абыйга, сезгә бик зур рәхмәт.
Кадрия Раисовна, Әсқар абыйга да рәхмәт. Альберт абый инде ул безнеке инде, Азнакайныкы, син бездән киткәнең дә юк бит инде. Шулай бит, хәзер инде күп районнар көнләшә. Татарстанда бик күп яхшы җитәкчеләр, бик күп яхшы башлыклар, барысы да тырышалар, эшлиләр. Үзебезнең президентыбызны да, Рустам Нургалиевич Минихановны да 100% сайлыйбыз без, алланабыз. Үзебезнең җитәкчеләребез белән горурланабыз. Шулай матур итеп яшибез. Аллага шөкер. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Чатыртау җыеннарын ачык дип белдерәбез. Шушы кызлар белән, шушы егетләр белән без инде Санкт-Петербургта да сабан туйлар гөрләтеп үткәреп кайттык. Төркиядә дә гөрләтеп кайттык. Магнитогорскида, Свердловскида, Белоруссиядә татарлар белән очраштык. Шулай алар белән матур итеп үзебезне күрсәтеп, һәм инде олы зур сабан туйлар очрашулар үткәрәбез. Аларга да бик зур рәхмәт. Бәйрәм белән, с праздником, рәхмәт сезгә, хөрмәтле кунаклар. Бик зур рәхмәт. Timirden başlana iyi. Ne buldu? Молодец. Bütün birisi git olsun iyi kamerana. Все короткое, 2-3 секунды, не больше. Все крупным планом. Крупным планом из-за шак-шак и девушка. Дарья Hanım, там не bulsun. Şimdi temli. Teşekkürler. İflerinize matur. Seter birisini ditemli şakşaklar. Надо кыскарына түскөч иттесиңе. И фото тоже делал. Tibet'e giderken kişi Sakarya'da öldürgene ana bütün Tatarstan bile, Rusya bile Saviyev, bizler Başaklı'yı dünyanın kalayı Ati Kozan'da dura Ali İşten son güneye bizim bir Kusakagurski rayonda duraman Pavlukka degan avulda maktab direktori bo'lib temir bo'yi ishladim anda 22 yil ishladim anda va ishladim bilan yilda Amar ülkesinde Kırımsan rayonu elektron adresine yuvarırsın. Buldu.
Thank